халық шулбыз, шуға мұңлы, сағышмыдыр шуға. Сөзге гіне сыйы бітмегенні жыр тілінде мүмкін аңлашырға. Ай бұлбұлым дебінде жырге, кетме сандуғаш дебі зөлірге, Қарурманның япты аланларын ізлеп табар үшін бірге, Турғай болып көкке көтеріліп, көңілдегі язды ұятырға. Көппе юллар өттің, тотар жанын көзғатырға, жырда куатырға, елатырға. Собы бала көбек, шистарынып қалсын, дүния фани, жырларыңны тыңлап, көпме халық өз асылын таны, илһам абый. Қарурманнан кешкен халық шул біз, шуңа мұңлы, шуңа сағышлыдыр. Сықыраулары сыйған аханыңа, татар шыры, сені тауышын. Aziz milletleşler, jır mum suyuşu dostlarımız. Hayırlı kеш, hürmetli qonaqlar. Bugün bizde zor bayram, ilhamlı bayram, jır bayramı. Tatarstan'ın İlham Şakirov ismindeki Respublika Premiyası'nın topşırı tantanası. Әлеге премия 2020 yılının 22 августында Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты карары белән гамәлгә куелды. Аның беренче лауреатлары академик вокал, хатын-кыз тавышы номинациясе җиңүчесе, Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Резида Галимова. Академик вокал, ир-ат тавышы номинациясында Татарстанның халык артисты Филюс Кадыров. Халыкчан җырлау номинациясында Флёр Шакиров.
Hürmetli тамашачылар, татар җырын югары тотардай җырчыларыбыз күп безнең. Шулар арасыннан Илһам Шакиров премиясенә ия булу минемчә зур җаваплылык һәм бик зур дәрәҗә. Розин Вәлиев сүзләре, Резида Ахьярова көе, Сөембикә. Сәхнәдә Илһам Шакиров исемендәге республика премиясенең 2021 ел лауреаты Розина Батозова, Татарстанның халық артисты Резида Галиева. Сахрадай жырыңны, бабайлар сағышын қозғатып,
Сахрага сибилген ауыллар тыңласын, кіршіген шылатып, жырладус ахарлық илеріне, яңғырасын иллерден иллерге, ұжымнар шайқалсын жерлерде, қомшылар тирбелсін күллерде, жырладус, жырының күмішін, Юлшылар тыңласын юлларда, шабылатып шешекілі бұлынны, сандуғаш қошылсын урманда, жырладус хислерінің қайнарын, дірімін итирға егірсін, қатырлап, яш ғұмыр таңларын, бұзыланған көңіллер ірісін. Ағайын сөздері Василий Абисламов күйі «Жиз қыңғырал мұңнары». Қаршылығы сәхнеде 2021 жыл премиясының толық бір лауреаты Татарстанның халық артисті Филюс Бакиров. Жылы алқышлар астында рәхәтләнеп үзебез белән дә таныштырып китик әле. Айсилә Батырханова. Ришат Ахмадуллин. Инде кичәбезнең иң дулкынландыргыч мизгелләренә җиттек. Татарстанның Илһам Шакиров исемендәге республика премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья Татар конгрессының милли шура рәисе Васил Габделгаязовы Шәйх
Кадерләштәшләр, кадерле тамашачылар, тормыш ул алга бара. Әле менә бер караганда күптән түгел генә үзебезнең опера балет театрында Илһам аганың мәңгелеккә китеп барам дигән җыры нигезендә бөтен Татарстан, татар халкы, аны яраткан тамашачы аны бакыйлыкка зурлап озатты. Һәм шушы вакытта безнең рәисебез Рөстәм Нургали улы шушындый татар халкының бөек шәхсен мәңгеләштерү турында тәкъдимнәр кертегез дигәчтен тиз генә арада туган ягында музейда ясап итеп сыпкан аландагы күп нәшәрләр үткәрә. Башкаласыбыз, мәркәзебез Казанда, аның исемендәге урамда булды. Казан Экспода аның исемендә булган зур концертлар салында әйләнде. Һәм безнең өчен җырны, моңны алып барыр өчен шушы вакытта безнең Илһам Шакиров исемендәге республика премиясе да барлыкка килде. Хактан да менә караганда Илһам аганың тормышы аның һәр вакытта да милләткә хезмәт итү иде. Ул вакытта икенче ел Советлар Союзы күпләребез анда туып үскән. Бүген көндә күбебез сагынып та искә алабыз. Шуңа күрә ул вакытта бер тормыш иде һәм без менә шушы ил дигәндә, татар милләте дигәндә шундый шәхесләрбез. Илһам ага Шакиров, Әлфия апа Абзалова, барыбыз да шушы илне гизеп, җырлап, аларга милләт һәм тел турында вагазлар укыдык. Фактан да менә Илһам ага дигәндә җыр гына түгел, аның тамашачы белән һәр вакытта да сөйләшү, диалог була торган иде. Ул милләт дип, татар дип һәр вакытта да үзенә вакыт тугып, һәр вакытта да аңлата иде. Бу бит күп кенә җырчыларга хас түгел. Ул вакытында, эшендә бөтен нәрсәне калдырып, концерттан соң да һәр вакытта да чыгышып, вакытта батырган аңлатырга да, сөйләтергә дә, өмет тә бирергә. Ул Татарстанда дигәндәге безнең Сабантуйлар, бүтән өлкәләрдә дигән Сабантуйларда иң беренче булып, менә шу ике артистыбызны сорыйлар. Әлфия апаны һәм Илһам абыйны. Бергә килсәләр, бу шәһәрдән дә, бу өлкәдән дә бәхетлерәк татар халкы юк иде. Мен аны үз күзләрем белән күреп, үзем дә алып барган җитәкче. Шуңа күрә менә инде үз вакыты җитеп, барыбыз да Аллаһ кулында йөрибез. Менә инде шушы премия булу, фактан да бүген көндә аны мәңгеләштерү һәм аның бөек шәхесләре бүгенге җырчыларыбызга аның премиясе биреп, тагын бер кат тарихка әйләнеп кайтып, бүгенге яшьләргә дә өмет бирү. Беләсезме, шушы премия иң беренче проект килеп чыкканда, без ханымнар ягыннан да, ирләр ягыннан да куйгачтан тагын әйттек. 3нче премияда булырга тиеш. Халыкчан. Менә татар халкы ул һәр вакытта да җырлап яшәргән халык булды. Һәм алар арасында да шундый талантлар бар, каракта аңлап бетермисә, аның халык ягына нинди дәрәҗәсе бар микән дигәнчтән ул сыер савучы да булып эшли, тракторист булып та эшли, агроном булып эшли, баяналар шундый матур тавыш моңлар белән җырлап бирә. Бу бит менә Илһам абыйның төп эше иде. Халыкка моң, җыр, аның аша тәрбия бирү иде. Шуңа күрә без 3нче номинациядә кертеп, халыкчан җыр дип беренчесе бергәндә бик матур килеп чыкты. Бу елы безнең өчен зур горурлык. Шушы премияның дәрәҗәсе артып, теләүчеләр һәм сифаты нигезендә тагын да зур гайландылар. Беләсезме, җәмәгать, без бүген 4 премия бирәбез. Беренче, икенче премия берәрне генә, әмма 3нче номинациядә ике җырчыбыз халыкчан. Алар бөтен яктан да тигез туры китереп, менә без әйтәбез инде жюри дип, берсенең дә кулы күтәрелмәде, берәрсен сызыйбыз дип. Шуңа күрә без шушы вакытта үзебезнең рәискә чыгып, Рөстәм Нургалиевка аңлаткачтан, безнең инде аны һәр вакытта да бирергә мөмкинлек бар. Шуңа күрә сез бүген барыгыз да шаһитлар буласыз. 3нче премияны без 2
халықшан жыр деген номинация дегенде өзіміздің жыршыларымызға да береміз. Шоңа көре сәхне ол әр вақытта ике яқлы зал. Әгер де біздің рәшіндей тамашашы бола екен, әр вақытта жырлы, мұңлы, рәхмәтлі, үмітлі, бізге жырлар да yazırlar, сөзлері де болыр, артистлар да болыр, әміне шулай шығырым заллар жиып, әміне шулай болыр. Ол біздің кеше де, бүгін де, Аллах насip етсе, ертегі күндерде болса. Шоңа көре шушы татар болып, өзіміздің тілімізді, мәдениетімізді, жырларымызды ихлас көңілден өткеріп, әміне шулай сіздің келуіңізде милләт үшін, халық үшін бұл зор ғұрлық. Шоңа көре мен әр бірімізге зор рәхмәтләрне білдірем. Исән сау болайық. Алла берсе енді ертегі жай башланы, жай башланғаштан татар халқы үшін ол ең бірінші болып яратып, күтіп алған сабан тойлар бола. Шоңа көре өзіңіздің туған ауылдарыңызға қайтып, туған яқларыңызға қайтып, тағы бір қат құрурланып, Татарстан, Қазан, районлар, ауыллар, өлкөлер турында сөйлешіп, өзіңіздің туған яқлары шешмәс оларын ішіп, туғандар белән жырашып, мунчалар кіріп, тағы бір бәхетті болып қайтып, Аллах насip етсін, алда күнге де шулай биік қалып, татар болып қалдырға. Исән емен көп. Бұл сөздеріңізге кесіп рахмет, құрметті тамашашылар, Бүлектеу таңдамасына кешергелесер дейміз. 2023 жылда İlham Şakirov исемендәге республика премиясын беру турында карар. 2023 елда İlham Şakirov исемендәге республика премиясын түбәндәге 4 кешегә бирергә. Вокал иратлар номинациясендә Фердинанд Абдулла улы Салаховка. Alkışlar tanımayın. İzledik fotoğraf. Konuşan jurlar nominasyasında Devlet Ahmet Ziyalı Gıyaşevka. Konuşan jurlar nominasyasında Ashat Asadullah улы Хисметовка. Hem alkışlar tınmayı şın bugünlerde gideriz. Жеңушілерді. Biz rahmet. Енді шушы жылы алкышлар астында біз матур жырлы кешемізді devam етеміз достар.
şatlıkların beyremide kişi. Beyremlerde ulu yemler var. Şir şovlatır beyremlerin bulsun. Beyreme bar halık, bay halık. Asırlarının beyrem jillerinde şırı kıla. Bayrakları bara şaykalık. Tar kumilde bulanı beyrem. Beyremlerine girek meydanlar. Burundular küngel maturlığın meydanlarga, vasırlarga şeyip salganlar. Kişilikli güzel şekilli burungudan kile beyremler. Beyremli de, şırılı da sin halkın kileşekke iner yemler var. Asırlardan asırlarına basın, ömürlerden kılıp ömürge, mengelik bir konaklı şan tüslü kümillerini yalgap kümilge, yüreklerden ağasızsız, yüreklerge toğasızsız tuğan bunlar, tuğan bunlar. Şir sularının mumu sizde, ota baba konu sizde, tuğan bunlar, tuğan bunlar. Koyda varsa, koyda bitsek mindi şirden, mindi tutmaktan, yürek konumuzun tomarları sizin aşa, şirge tutuşkan. Sizin bilen biz varamız, sizin bilen biz yolabız, tuğan bunlar, tuğan bunlar. Siz tınsanız, biz ömürsüz. Siz bulsanız, biz ölümsüz, tuğan bunlar. Dollar mağaralarına kız bölmesinde oturganda pek matur bir jürişti. Halk kilerine mükibben Tokay iriksizden şol tavuş kilgen yokka kidi. İşige yarım kına kaldırıp açılgan bölmede mumlı kalın tavuş bilen jırlovşi kişi Tokay'nın en yaratkan jürşisi şair Sa'id Ramiyev boluşuga. Eyteli tuğan, nindi ki jırlısın sen? Senin bu jırın benim ayak buğunlarıma gitti de Tokay. Sa'id bir de ise gitmegine benim isimini El-Yuki içti. Şundan soň Tokay özünün milli muңlar şiirin yazıp, onu Sa'id'den El-Yuki kuyuna jırlata. Abdullah Tokay sözlerine Tatar halk kiye. El-Yuki. Sahnede İlham Şakirov isimindeki Tatar muңı halkara konkursları laureatı Almaz Hüseyinov.
бүген дә милләтебезнең рух салында. Шуңа күрә Илһам Шакиров исемендәге республика премиясенә дәгъва кылучылар өчен төп шарт ул әлбәттә милләтебезнең озын көен башкару. Җәүдәт Физикие, Илдар Йөзиев сүзләре яшь наратлар. Сәхнәдә Илһам Шакиров исемендәге республика премиясенең быелгы лауреаты, Татарстанның халык артисты Фердинанд Салахов.
Kazan'da Abbas Yaktaşlar Cemiyeti Ferdinand Kaşındığı zor büyük tapşırılma şartlanıp şu sahnelerge geldik. Sena Özümüzün destekçimiz isminden rahmet katı Nuriyev Marada Tufay isminden. Besirdiniz sizlere görüştü. İhlasın önümden kutlayımın Ferdinand Esenlik, sağlık, selametlik, zorlu boşlar tilep kalamın. Böyle şartların bəxetin, can, günlük tanışlığın. Qanday kesip ile Yılham abinin urfunu düşmakta olsa Kudayı. Biz rahmet. Elbette, ben pek çok türlü İlham Şakir'ini bilemem. 38 yıldan artık ben okuşu bilen ijatta indirip sahnede yaşadım. Hemen pek bəxetli. İlham Ağa'nın Tatar halkına bulgan iyilikleri, mina bulgan izgilikleri, alar elbette indi benim kömülümde yaşay. Hem şuşu, onun izgilikleri ben monlu bir jır etip, başka kömüllerge de pişiririm. Kalay kosta ömürler olsa. Şeksiz zor rahmetler sizge. Hadi sizge bir halki ahun avlı. What? Koyunlarını ut de suğulmima, Kunilim eli utsız yurtsama, Anda var da senin şarkılı isminni küte yuksana. Sinker anda, kaldır bu sagada, ikilemi tulu uylarını, Sinker anda, ut al üzlerine, us tertipke getirdin yanını.
Анда бар да синең кулны көтә. Үзи тегелер, үзи тансынма. Утлар калыс, чыгар гөлләреңне коеп яуган яңгыр астына. Бар да синең якты эзне саклый. Син кагылган әйбер кузгалмый. Ак мендәрдә синең җылың тора. Гөлләреңнең төсен көз алмый. Бу сагада синең адымнарың, тоткаларда җиңел кул изе шәүләм йөри. Саклый пыялалар, йыллар җуймас ике йолдызлы. Күңелем бер йорт, калдырып кер, йөртмә. Икеләнү тулы уйларны син кер анда. Ут ал күзләремә, үз тәртипкә китер дөньямда. Син һаман да шул килештер әле. Самимидер шундый күркәмдер. Миңа булган хисләрем дә шулдыр. Тик мизгелләр генә бүтәндер. Барысына да үзем гаепле дип газапларны үзем күтәрдем. Барысына да үзем гаепле дип газапларын үзем күтәрдем. Сиңа булган мәхәббәтем шул. Үзем генә рас бүтәнмен. Синең белән үткән елларымны ятим иткәнмен. Синең артык исең китмәгәндер. Тик күңелең генә көткәндер шул. Мен хәлакәткә кереп биткәндер. Ул газаплар эссез үтмәгәндер. Бераз гына синде бүтәндер. Сөю кадерен белмәү без өчен еллар безне хөкем иткәндер. Хисләрбез һаман да шул килештер. Тик үзебез генә бераз бүтәндер.
20-нчы елларында татар халык җырлары арасыннан халыкка киң таралганы ул су буйлап җыры була. Әлеге җырны Казанга танлыклы баянчы Рөкыя Ибраһимова алып кайта. 1942 елның җәендә Идел буйлап пароходта сәяхәткә барганда Рөкыя Ибраһимова бер моңлы матур көй ишетә. Аскы катта кисмәкләр арасында пысып кына бер яшь кыз матур шушы көйне җырлап утыра. Рөкыя Ибраһимова әлеге көйне ишетеп алып, шундук баянын кулына алып, кызга кушылып уйный башлый. Һәм шундук әлеге көйне отып та ала. Соңыннан әлеге көйне Рөкыя Ибраһимова Зифа Басыйровага өйрәтә. Шул көннән башлап әлеге көй беренче тапкыр су өстендә яңгыраганга күрә, әлеге җырга су буйлап исеме бирелә. Җырның беренче башкаручысы Зифа Басыйровага баянда Мөхтәр Әхмәдиев уйный торган була. Бүген әлеге җырны без Илһам Шакиров исемендәге Республика премиясының быелгы лауреаты, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәүдән Гыйләҗев башкаруында ишетербез. Фәүдән Гыйләҗев һөнәре буенча инженер, ләкин бала чактан җыр-моңга гашык кеше. Оста гармунчы, күп кенә конкурсларда җиңү яулаган җырчы. Татар халык җыры Сумырлан. Сәхнәдә Фәүдән Гыйләҗев.
җитәкчесе Илһам Шакиров премиясына, шул Илһам Шакиров исемендәге премияга лаек булу минем өчен бик зур горурлык. Илһам Шакировны без яшь чактан, укучы чагыннан, мәктәптә укыган чаклардан тыңлап, яратып, сокланып үстек. Илһам Шакиров ул халкыбызга Худайдан бирелгән бүләк. Илһам Шакировның аның җырлары, моңнары моннан соң да халык күңелендә мәңге яшәр дип уйлыйм. Татарстан Республикасының җитәкчелегенә, мәдәният министрлыгына һәм минем җырыма зур бәя биргән комиссия әгъзаларына улы рәхмәтемне белдерәм. Хәзер икенче җырыбыз Илгиз Мәҗитов язган җыр "Күчеп кайтам" дип атала. Sima
исемендәге республика премиясының быелгы лауреаты Әулия Беляжев. Баяннарда Татарстаннан мұртазаған артисті Наиль Сәтиев һәм Рамазан Ганиятов. Гармончының кулындагы советы мәхәббәт адамның юллагына җырлап шул. Гармон моңнарына үзенең йөрәк хисләрендә кушып уйнаган гармончыларыбызга багышлап, күпме шигырьләр язылган, җырлар туган. Никифор Тукмачев сүзләре Фәрид Хатипов көе. Гармончыга сәхнәбез түрендә татар моңы, халыкара телевизион яшь башкаручылар конкурсы җиңүчесе Зөлфирә Шәйдуллина. Yazmış men gımır, şır var demek şan var. Her mumlu jır yulavışıdan kalgan bir kumir, yıltır yıltır yangan bir kumir. Kaşıkların kaynar sıvışları şu kumirge kilip kalınsa, tam jillerinin kapıl uyatırday soğuş, yaki бәхет табылса, илер үшін яуға шыққан елінің аппус аты шалса далада, ил атасы сұм дұғасын қылса,
İsim ушылса яш балаға, ей жырынан, жырым, сүйген жырым. Елтір yanған бір күмір, уянасың, дүрлеп қоңасың, берсін сина язмыш, мен ғымыр. Ей жырынан, жырым, қырғы ятны югерлеген батыр шегілді, бек ираттан алып келдің бізді, келешекке қадар илтінде. Әллә Ирак йылдызлардан ишетіле балам жара яшыл тауға сузылып яттым, yüzlerimde үлән сыры. Туғайымның ағайнышы ярларына қамыш қаға, ғымыр дұға, құлын бұйлап үрмелеген қырмыз қаға, ғымыр дұға бұл туфраққа, бағаларым дұға қылған, шал шешлері қағыла езге, тау битінде аппақ қылған. Әллә büyük сәйдәр жыры табиғатның жүрегінде зур мәдхия нурдай ине, жирнің һәр бір түңгәгенә. Бұл мәдхия жир ашысын үзенә йоткан, әлемнең һәр тамырына, кояшка тиң иминлекнең айрым-айрым һәр бір нурына. Бұл мәдхия кеше бул дип гомернең һәр әйткәненә baş ucundaki kilegen sirtmeme hem enkeyime. Gelirsin sen mina, ağmırın tamlarının. Жиғансың сен мина, бар гүлін даланы. Әйешіннен да әнкейлер турында сөз шығуға ерексізден әлігі жыр юллары ескендіші. Һәм күңелләребездә Флора Сулеймановның мұңлы тауышы яңгырай. Әлігі жыр турында Флора өзі бұлай ди. Қазақстанда 3 ел яшәдем мин. Әниемә жырын миңа композитор Шәмши Колдаяков үзе алып килде. Мин аны башта казак телендә җырладым. Казанга кайткач, Госман Әхмәтҗанов аны татарчага тәрҗемә итте. Хөрмәтле тамашачылар, һәм инде бүгенге кичәдә без Флора Сулейманова башкаруында әлеге җырны ишетмичә кала алмыйбыз. Шуңа күрә игътибар экранга.
дәүләт тарафыннан Илһам Шакиров исемен мәңгеләштерүдә бик зур эшләр башкарыла. Менә бүгенге премиядә Илһам Шакировның иҗади мирасын саклауга юнәлтелгән зур эшләрнең берсе. Шулай ук 2025 елда легендар җырчыбызның тууына 90 ел тулу уңаеннан да аның исемен мәңгеләштерү буенча хөкүмәт дәрәҗәсендә күп эшләр башкару каралган. Төрки мәдәният һәр вакытта да бер-берсен үстергән, бер-берсенә таянган. Фәндә булсын, әдәбиятта, сәнгатьтә булсын, biz рухи берлегебезне тоеп яшибез. Һәм инде шушы урында Илһам Шакиров яратып башкарган Казах кызы сөйгәнем җырын тыңлап китсәк, миңа калса бик урынлы булыр. Галимҗан Сагыйдуллин сүзләре, Заһид Хәбибуллин кие. Сәхнәдә татар моңа халыкара телевизион яшь башкаручылар конкурсы лауреаты Илгиз Мөхәммәдов. Сөйләшәсем килә синең белән. Бу күңелгә әллә ни булган. Яфрак саен бер җан ишетелә. Кайсыбызга безнең моң тулган, серләрен тирән арына. Болытларга барып башын сала, яшел дулкын яфрак яудан иннәргә инне куйган идем. Арындырды ару табылган. Кыдырәтеннән көнлим арулман. Җир астыннан тамырым тоташ киткән. Ботакларым өстән сарылган. Балтаданмы, яшел ташыннан. Яшь имәнем нишләп ярылган. Яраларым бар шул. Арулман. Символына йөзек кашына әверелгән үлемсез сәнгать әсәрләре бик күп.
Ике бөек сәнгатькәр Кәрим Тинчурин белән Салих Сәйдәшев тудырган Зәңгәр шәл спектакле нәкъ менә шундыйлардан. Зәңгәр шәлдә Булат ролен уйнарга хыялланмаган актер бар микән ул? Ә менә Әсхәт Хисмәткә әле театр училищесында укыганда ук Зәңгәр шәл спектаклендә шәкерт ролендә Камал театр сәхнәсенә чыгарга насыйп була. Ә алга табанга Булат ролен уйнау бәхете елмая. Кәрим Тинчурин сүзләре, Салих Сәйдәшев көе, Шәкер җыры. Каршылыгы сәхнәдә Илһам Шакиров исемендәге республика премиясының быелгы лауреаты, Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәт. Республика бүләген олуым білен жетекшілерге, әнді комиссия шейінлеріне шын күңілден рахметімді білдірем. Халқымызға дейін рахмет, Илхам абыны исән шақта ұнытмабыз деп ойлайм. Енді міне бұл шәкір жері турында әзгіне сөйлеп өтәсі келе. 37 жылда Кәрим Тинчурин қолға алғаш Зәңгәр шәл сәхнәдән түшә. 19 жылдан соң 1956 жылға Кәрим Тинчурин оқыланғаш Зәңгәр шәл қабат сәхнәге қайта. Аны Ширияздан абы Сарымсақов сәхнәләштірә. Әйінде Қарырман сәхнәсіндегі шәкірт жырларға Ширияздан абы Қазан консерваториясының 2-ші курсында оқушы Илхам абы Шакировны шақыра. Ай бойы анышылап біле бара спектакль. Bir ай бойы. Шәкірт жырын халқымыз Илхам абыдан күн сайын 2-шар тапқыр жырлап татырған болады. Біз енді бүгін 2 тапқыр жырлап тұрмабыз. Екінші жырыбыз композитор Рүстәм Яхиннің Ахмет Ерекей шиғырына ишарат еткен жыры Желләр иша деп аталады. Бұл жырны мұндан 21 ел элек Илхам абы менің 50 яшылық юбилейімда филармония ісімінен келіп
Алар безнең яңа бу заманның иң алдынгы сәнгать батыры. Шигърияттә Тукай, музыкада Сәйдәш, сәхнәләрдә Илһам Шакиров. Син аларны тыңла. Ваклыклардан әгәр ялыксаң, яшәүләре бик тә гади тыйнак, сәнгатьләре бөек, халыкчан, Болгар йорттан, Идел йорттан килгән аманәтләр әле соңында. Ватандарлык, илгә тугры булу, горур яңгырый алар моңында. Шырлар белән шырлар арасында мусафирлар алар, юлаучы. Бүгенгенең бөек гамәлләрен алга таба юллаучы. Сәхнә, җырны кайнар алкышлар белән халык кат-кат ала чакырып. Тукай сүзе, Сәйдәш кие, юллаучысы Илһам Шакиров. Илһам Шакиров, Әлфия Абзаловалар халык күңеленә үзләренең милли моңнарын салып калдырган ике бөек шәхес. Һәм шунысы сөендерә, бүгенге көндә аларның моңнары яшьләрдә яңара. Әхмәт Ерикәй сүзләре, Рөстәм Яхин көе. Җырланмаган әле безнең җыр. Башкаралар Татарстанның халык артисты Федюс Кахиров, Илгиз Мөхетдинов һәм Алмаз Хөсәенов. Hoş hislerim güller sikkende, terezemini şiller şikkende. Anlamadan niye eyledi, yanlarımın ağrıdı dikende. Çığlık
Tataristan, vatanım sen benim, aziz şirin, tuğan yırtım, tuğan nigizim. Nigisi var kişi bu dünyada, şanışlı kıyavımızın. Ulaşanıp karıytuvar kümge, kileşekke karab hamlene, tuğan halkı için yaşavanım, turmuş maksatına eylene, tuğan ilim deyip yanar için, uz nigisin girek, uz şirin, Tataristan, hamli ümmetim de, yürek ernüğündesin benim. Kaynap durgan derya bugün dünya, yıtılıp bara tiller, halıklar, milletimini saklap kalır için, gerek dastandağı alıplar. Şunday zirekligi gerek bizge, karar kılmaz için aşığı. Şunday zaman biz yaşarga deyiş etiyetlerini şınga aşırıp, bizning yaşav kodu dastanlarda anlav gerek, tüpke düşünüp, halık akılına dayanmışa, alga baran kişilik, sen vatanım benim, Tataristan, tuğanım, şiirde bir günem, tünlü kükke, yıldız sivilgendey, dünya boylap Tatar sivilgen, baralsan idi kileşekke, birleştirip tuğan halkını saklap 100 yıldan da 1000 yıldan da Tatar ile diyen atamını. Sahnemiz önünde Resinoğlu kazanan Tataristan'dan halk artisti Salavat Ferhattinov. Aziz milletleşlerimiz, hem indi milletimizin kimliğine avrilgen Abdullah Tokay sözlerine tuğan tışırın birgelep başkarık.